кебек өлгөрмөйһүң мени кире төшөргө керек. Бәхет итәгендә гомер итүселәр бул дөньяга бик кирәк, бул дөньяга бик кирәк. Безнең йөрәк бушка гына типмәһен, бушка гына типмәһен. Гомер кәйдәр ике килмәй тик бер килә, гомер зая үтмәһен. Безнең йөрәк бушка гына типмәһен, бушка гына типмәһен. Гомер кәйдәр ике килмәй тик бер килә, гомер зая үтмәһен. Башына менеп, гомер рәхәт тиеп, әйтеп тә өлгөрмәйһең. Көн һәм төндәр үтә, гомер үтеп китә, үткәнен хис итмәйһең, үткәнен хис итмәйһең. Безнең йөрәк бушка гына типмәһен, бушка гына типмәһен. Гомер кәйдәр ике килмәй тик бер килә, гомер зая үтмәһен. Безнең йөрәк бушка гына типмәһен, бушка гына типмәһен. Гомер кәйдәр ике килмәй тик бер килә, гомер зая үтмәһен. Киләбез дә илатып китәбез, гомер күз йомгак кебек. Йырлап яшәр кәрәк, гөрләп яшәр кәрәк, дөнья кадерен белеп, дөнья кадерен белеп. Безнең йөрәк бушка гына типмәһен, бушка гына типмәһен. Гомер кәйдәр ике килмәй тик бер килә, гомер зая үтмәһен. Безнең йөрәк бушка гына типмәһен, бушка гына типмәһен. Гомер кәйдәр ике килмәй тик бер килә, гомер зая үтмәһен. Сәет Билалов. Бушка гына типмәһен, бушка гына типмәһен. Гомер кәйдәр ике килмәй тик бер килә, гомер зая үтмәһен. Безнең йөрәк бушка гына типмәһен, бушка гына типмәһен. Гомер кәйдәр ике килмәй тик бер килә, гомер зая үтмәһен.